Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Татарча онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресенә рәхим итегез. Без сезнең белән сыйыклыкларда һәм газларда басым күренешен өйрәнәбез. Табигатьтә бөтен җисемнәргә тәэсир иткән кебек үк сыйыклыкларга да авырлык көче тәэсир итә. Нәтиҗәдә өстәрәк урнашкан катламнар астарак урнашкан катламнарга баса. Шул рәвешле сыйыклыкларда басым барлыкка килә. Ә инде үткән дәрестә без карап үткән Паскаль законы нәтиҗәсендә әлеге басым бөтен юнәлешләрдә дә бер тигез күчерелә. Шуңа күрә сыйыклыкларда бер үк төрле тирәнлектә бер үк төрле басым була килеп чыга. Ә хәзер әйдәгез сыйыклыкларның савыт төбенә һәм аның стеналарына ясаган басымын ничек исәпләп табырга мөмкин булуын карап үтик. Моның өчен иң беренче чиратта без беләбез, сыйыклыкның массасы аның тыгызлыгының күләменә тапкыр чыгышына тигез. Шул ук вакытта сыйыклыкның күләме ул мәйданның биеклеккә тапкыр чыгышы. Сыйыклыкның авырлыгы исә g тапкырланган масса. Һәм инде ике формуланы берләштереп, без табабыз сыйыклыкның авырлыгы g тапкырланган тыгызлык тапкырланган мәйдан тапкырланган биеклек. Һәм инде килеп чыккан формуланы файдаланып, без сыйыклыкның авырлыгын мәйданга бүлсәк, сыйыклык ясаган басым килеп чыга. Һәм формуладан без күрә алабыз, сыйыклык ясаган басым бәйле фәкать сыйыклыкның тыгызлыгына һәм сыйыклыкның биеклегенә. Шул ук вакытта сыйыклыкның савыт төбенә ясаган басымы бу савытның формасына бәйле түгел. Инде төрле формадагы тоташкан савытлар мисалын карап үтсәк, басымнар тигезләшү нәтиҗәсендә сыйыклыклар бер үк төрле биеклектә тигезләшеп урнашыр. Шул ук вакытта тоташкан савытларга төрле тыгызлыктагы сыйыклыклар салынса һәм алар үзара аралашмаса, мәсәлән, су һәм керосин мисалында сез шулай экранда күрә аласыз, аларның басымнары шулай ук тигез булачак, алар үзара тигезләшәчәк, ләкин сыйыклыкларның биекләре инде төрле булачак. Җирдәге һәрбер җисемгә тәэсир иткән кебек, авырлык көче һава катламнарына да тәэсир итә. Нәтиҗәдә безнең җир шары тирәсендә булган һава катламнары океан суы кебек бер-берсенә тәэсир итә һәм астагы катлауларны кысалар. Шушы күренеш нәтиҗәсендә җир өслегенә һәм анда булган җисемнәргә һава катламнары басым ясый, тәэсир итә. Һәм шушы күренешне инде атмосфера басымы дип атыйлар. Атмосфера басымының җисемнәргә тәэсир итүен сез экраннарда күрә алган тәҗрибә ярдәмендә күзәтергә мөмкин. Биредә эченә пешкәк кертелгән пыяла көпшә сурәтләнгән һәм пешкәк өскә таба хәрәкәт иткән очракта аның белән су арасында үзенә күрә бушлык барлыкка килә. Ләкин атмосфера басымы тәэсире нәтиҗәсендә әлеге бушлык чын мәгънәсендә хасил була алмый. Нәтиҗәдә безнең су да җайлап-җайлап өскә күтәреләчәк. Пешкәклек насосларның эшләве дә шул күренешләргә нигезләнгән. Рәсемдә насосның схемасы күрсәтелгән. Цилиндрның аскы өлешендә һәм пешкәкнең үзендә бары тик өскә якка гына ачыла торган клапаннар урнаштырылган. Пешкәк өскә таба хәрәкәт иткәндә, су атмосфера басымы тәэсирендә көпшәгә кереп, аскы клапанны ача һәм пешкәк артыннан күтәрелә. Пешкәк аска таба хәрәкәт иткәндә, пешкәк астындагы су аскы клапанга басым ясый һәм клапан ябыла. Шул ук вакытта су басымы тәэсирендә пешкәкнең үзендәге икенче номер белән сурәтләнгән клапан ачыла һәм су пешкәк өстендәге бушлыкка күчә. Пешкәк яңадан өскә хәрәкәт иткәндә, пешкәк белән бергә аның өстендәге су да күтәрелә һәм ян-яктагы көпшә аша тышка таба агып чыга. Бер үк вакытта пешкәк артыннан суның яңа өлеше дә күтәрелә һәм пешкәк яңадан аска төшкәндә, ул су да пешкәк өстенә чыга. Сыйыклыкларда һәм газларда барлыкка килгән басымнарны практик максатлардан файдалануның тагын бер үрнәге ул гидравлик пресс. Бу машинаның да эшчәнлеген әйдәгез өйрәнеп үтик. Гидравлик машинаның төп өлеше үзара көпшә белән тоташтырылган төрле диаметрлы пешкәкле ике цилиндрдан тора. Экраннардан сез күрә аласыз, F1 һәм F2 ул пешкәкләргә тәэсир итүче көчләр, S1 һәм S2 пешкәкләрнең мәйданнары. Димәк, без исәпләп таба алабыз, пешкәкләр астындагы басым P1 ул F1-нең S1-гә чагыштырмасына тигез, ә икенче басым P2 F2-нең S2-гә чагыштырмасына тигез. Паскаль законы буенча сыйыклыкның барлык нокталарында да басым бер төрле, ягъни беренче басым икенче басымга тигез, ягъни F1-нең S1-гә чагыштырмасы F2-нең F2-гә чагыштырмасына тигез. Моннан без таба алабыз, F2-нең F1-гә чагыштырмасы S2-нең S1-гә чагыштырмасына тигез.
Әлеге формулалардан без күрә алабыз, тәэсир итүче көчләрнең чагыштырмасы биредәге пешкәкләрнең мәйданнары чагыштырмасына тигез. Ягъни без гидравлик машина ярдәмендә кечкенә көч куеп, зур көчне тигезли алабыз. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән сыйыклыкларда һәм газларда булган басым күренешләрен һәм әлеге күренешләрне практик максатларда ничек файдаланырга мөмкин икәнлеген карап үттек. Шуның белән инде безнең чираттагы дәресебезнең дә беренче өлеше ахырына якынлашты, ә хәзер без сезнең белән практик өлешкә күчәбез.